Üzəsiz bit күңел кылларым, исәнмесез биек бөркетләрем, исәнмесез буйык кышларым, сез китәрсез инде җылы якка, ялгыз башым ничек кышлармын, исәнмесез чагыл хан таулары, исәнмесез сөнем, авылым, гомеремне күргән төсле булам, күрсәм әгәр сөннең агымын, исәнмесез таптар сукмакларым, исәнмесез кайтыр юлларым, юлларыма үземнән дә алда килеп чыга яңа әзерләрем, исәнмесез якташ каеннарым, исәнмесез талгын талларым, менә тагын кайтам яныгызга, сөйләшербез әле калганым, исәнмесез җилләр, туган җирләр, кайтып килә Сукбай улыгыз, һәммәгез дә шөкер исән икән, моннан соң да исән булыгыз. Ул күңеле белән һәр чак халкы белән бергә иде. Аның өчен яшәде, язмышы өчен янды. Шуңа күрә уттай шигырьләре дә күңеленнән өзелеп төшкән җан авазы кебек. Коронавирусмы, башка эпидемия булса да, менә шулай итеп матур гына җыелып, үзебезнең шәхесебезне Татарстанда бик танылган, яратылган Роберт Мөгаллимовичны озатуга килгән өчен чын күңелдән бөтенегезгә дә бик зур рәхмәт. Безнең өчен Роберт агай безнең якташыбыз, кадерле кеше ине, һәм Роберт агай үзенең туган ягын Башкортстанның нык яратты. Һуңгы менә бер 7-8 ел без Роберт агай белән бик тыгыз бәйләнештә булдык. Хатта менә без 3 гыйнвар быелгы елда аның туган авылны Шәммәттә осрашып, Роберт агай үзенең музейын булдырырга теләгәне һәм Илеш районы администрациясымен берлектә менә бу эште башлап ибәргәйнек. Без бу эште Роберт агай дәвам итәбез, аны урынына yetkерәсәкбез. Шулай ук әйткәгелә, ысынлап та Роберт агай безнең йөрәгебездә, безнең күңелебездә. Чөнки Роберт агай башкорт халкы белән татар халкын шигърият аша, Башкортстан республикаһы белән Татарстан республика аша шигърият моң аша безне дуслаштырды, безне кавыштырды. Сүземне Роберт достыгызның сүзләре белән башлыйм. Мин үлгәч тә үксеп еламагыз. Сез бит лайык түгел еларга. Аллаһыга мең шөкер итәм сезнең белән үткән елларга. Мин үлгәч тә үксеп еламагыз. Зая үтмәгәндер һәр көнем. Җан өләшкән бөек Раббыбызга җирдә соңгы рәхмәт әйтүем. Мин үлгәч тә үксеп еламагыз. Кирәк булыр изге дугагыз. Каберемдә юк бар сүзләр сөйләп, Коръәннән дә өстен булмагыз. Мин үлгәч тә үксеп еламагыз. Жаным исән әле бүгендә, үкенечләр калыр, гөнаһлар күп, әзер тору авыр үлемгә. Мин үлгәч тә үксеп еламагыз. Елау юкка хәзер яшь әрәм. Дөнья авырлыгын ташлап китеп, мәңге картаймаска яшәрәм. Гоммәнең тормышы бер әкият кебек, бер маҗаралы роман кебек. Гади генә бер авылда туып, әтисез үсеп, 5 баланы әнкәсе Гөлҗәүһәр үстергән һәм искиткеч татар хатын-кызның асыл сыйфатларын туплаган әнкәсе үстергән Робертыбыз, ул акыл һәм хис ягыннан, шигърият ягыннан бик зур биеклекләргә иреште. Актаныш халкына нык ихтирам итә. Нык аның белән горурлана. Ул безнең үсеп килүче бик күп шагыйрьләребезгә, язучыларыбызга остаз булды. Аларга олы юлга чыгарга ярдәм итте. Татар дөньясы ул шәхесне озата. Без иң йомшак куллы, иң нечкә күңелле, иң нурлы йөзле,
Eң yaratkan, qadrleti bizni uzattabız. Biz bik bäxetli balalar bulduk. Bik bäxetli balalar bulduk biz. Bir-iki gün gina көрмәсәм de sağınaydım inanın. Nık yok sanırız indi etisini. Zengir kuklarga qara bizler biz indi seni. Renjip gina qalma. Baxil bol. Toprağın jеңilgine olsun. Orunların cennetin en türlerinde olsun indi. Allah bilsin. Dağdağına bulğuz yani. Rahmet. Bismillahirrahmanirrahim. İnna a'taynakal kevser fasalli li rabbika venhar inne şani'eke huvel ebter. Sadakallahul azim. Subhane rabbike rabbil izzeti amme yasifun. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.